Xeyirli erте Татарстан дәүләт телевидениесінің милли тапшырулар хезмәте татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфир студиясендә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Гомер бәйрәменең күркәм мизгелләре. Бүген Татарстанның беренче президенты дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка 85 яшь. Батырлык онытылмый, каһарман якташыбызның сугышчан медале туган ягына әйләнеп кайтты. Экологик зыянсыз арзан Татарстанда транспортта газ ягулыгын куллануны арттырырга җыйналар. Минтимер Шәймиевны 85 яшьлек юбилее белән Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Сез Татарстанны социаль-икътисади һәм иҗтимагый сәяси трансформацияләрнең борылыш чорында җитәкләдегез. Бу катлаулы вакытта сезнең зирәк, ышанычлы сәясәтегез республиканы проблемалар һәм чакырулар упкына аша уздырырга, алдагы буыннар тарафыннан тупланган потенциалны саклап калырга мөмкинлек бирде. Сезнең җитәкчелектә социаль-икътисади программалар комплексы гамәлгә ашырылды. Алар ярдәмендә Татарстан Россия Федерациясының алдынгы һәм динамик үсеш алучы субъектына әйләнде. Сез Татарстан Республикасы дәүләтчелегенең заманча модели архитекторларының берсе булып торасыз. Яңа Россия дәүләтчелеген торгызуга һәм аның федерализмы һәм демократиясе нигезләрен ныгытуга зур өлеш керттегез. Республикабызның иҗтимагый сәяси тормышында актив катнашуыгыз сөендерә. Шул ук вакытта актив тормыш позициясе булган ачык, ярдәмчел кеше булып каласыз, диелә котлауда. Минтимер Шәймиевны 85 яшьлек юбилее белән шулай ук Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин да котлады. Татарстан җире шундый. Аның ул вакытта үзгәртеп кору вакытында килгән президентта да шундый булды. Минтимер Шәрип улы Шәймиев. Әле бүген дә ул һаман эштә. Менә әйтик, татар телен полилингваль мәктәпләрне төзү буенча бүгенге президент Рустам Нургали улы Миңнеханов белән бик тату аңлашып, бик рәхмәт аңарга менә бу бурычларны бергәләп эшләгәч, алар дөньяга ашалар. Минтимер Шәрип, исәнлек, саулык сезгә, сәламәтлек, аның 85-е дә үтәр, 90-ы да җитәр, 100-е дә җитсен. Бергәләп, менә шулай сезнең җыелган акыл фикерләрегезне бергәләп киңәшләшеп эшләгәндә республиканың уңышлары алда күзгә күренеп тора. Туган көнегез белән. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәймиевның шәхси архивыннан алынган уникаль кадрлар, катлаулы карарлар кабул итү, хакимияткә карата мөнәсәбәт, шәхси һәм зур сәясәт турында. Бүген Татарстан Республикасының беренче президенты дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевка 85 яшь махсус аңа багышланган фильмны тәкъдим итәбез. Ялым ağaçları sandı sandı ağaçlar sayrı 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 sandı ağaçlar. Аны танымаган, аны үз итмәгән, яратмаган татар сирәктер. Ул беренче мәхәббәт шикелле. Татарстанның беренче президенты булган өчен генә дә безнең күңелләргә, тарихка мәңгегә кирип калачак. Ләкин якын үз итүнең төп сәбәбе бу гына түгел. Беренчеләр бездә моңарчыда җитәрлек булды. Ләкин тарихыбызның үтә дә катлаулы бер чорында үз халкы ягына чыгып басарга батырчылык итүчеләр сирәк. Нәкъ менә шундый булган өчен аны халык үзенеке итте. Шундый булган өчен аны үзәктәге хакимият кулларына бугау салып Мәскәүгә алып китү белән янады. Дөрес, соңыннан аны Россия каһарманы итеп таныячаклар. Ләкин моңа кадәр әле аңа үзәктәгеләргә Татарстан мәнфәгатьләрен яклап бик күп бәхәс алышларында өстен чыгарга, каршы якны ышандырырлык саллы дәлилләр табарга туры киләчәк. Ә бит барысы да Казаннан ерактагы эчкәре бер кичкенә генә Әнәк дигән авылдан башлана.
татарға хас тугрылык, үҗәтлек һәм тырышлык үрнәкләрен үз гаиләсендә сеңдереп үскән Миңтимергә бер нәрсә дә югарыдан ишелеп төшми. Ул барысына да фақат үз тырышлыгы аркасында гына ирешә. Әйе, андыйлар ул заманда тагын да булгандыр. Безнең халыкның кайда да тормышка ябышып яшәргә күнеккәнлеге мәгълүм нәрсә. Әмма 1959 елда авыл хуҗалыгы институтын тамамлап, Мөслим районындагы ремонт техник станциясына эшкә килгән егетнең 10 ел дигәндә министр булып китүендә аның үз эшен җиренә җиткереп, аерым бер осталык белән башкаруыннан тыш үз кул астында эшләгән кешеләрне хөрмәт итә, олылый белүе зур роль уйнагандыр дип уйларга кирәк. Ментимир Шарипович Шаймиев вступил в должность президента Республики Татарстан. Соңрак үткәннәргә нәтиҗә ясап утырганда ул уңышларның нигезен булай дип билгеләячәк. Кешеләрне яратмаган кеше хакимияттә эшләргә тиеш түгел. Нәкъ менә шушы тансык сыйфатын тыйган халык аны үзенең юлбашчысы итә. Аңа үзенең язмышын ышанып тапшыра да инде. Тигезләр арасында тигез булырга омтылган халыкны җитәкләгән өчен аңа шактый зур сораулар аша үтәргә, бик күп сабырлык һәм күңел җылысын сарыф итәргә туры килә. Мондый чакта аңа көчле янәшәсендә һәр вакыт тугры булып калган хатыны Сәкинә, татарның үзе кебек тыйнак гаиләсе, үз артында торган миллионлаган халыкның теләктәшлеге, ышануы һәм чиксез хөрмәте биргәндер. Әлеге хакыйкатьне үзәктәгеләр дә күрми кала алмадылар. Иң авыр чакларда Татарстанның беренче президенты Миңтимир Шәймиевкә мөрәҗәгать итә торган булдылар. Үзләре дә сизмәстән сәясәттә аның сыналган ысулларын куллана башладылар. Тыныч кына, бернинди каршылыкларсыз гына президентлыктан китүе бер сыкланырга мәҗбүр итсә, моңарчы беренең дә кулы җитмәгән борынгы булгарыбыз белән Зия утравын дөнья күләмендә танытуга ирешүе белән тагын бер гаҗәпләндерде ул безне. Дөньяда тыныч яшәү үрнәге итеп танылган Татарстанның беренче президентын Россия каһарманы дәрәҗәсенә күтәрү Миңтимир Шәймиевнең дөрес юлдан барганлыгын тануда иде. Киләчәгебез Алла бирсә якты, уңышлы булыр. Үз халкының йөрәк тибешен тыеп, аның омтылышларын, уй-хыялларын үзенеке итеп кабул иткән Шәймиев тел, милләт сагында торуның тагын бер юлын күрсәтте. Татарстанда заманча күп телле мәктәпләр ачыла башлады. Татар телен рус, инглиз телләре белән бер дәрәҗәдә өйрәтүне максат итеп куйган әлеге уку йортлары милләтне саклауда үз ролен үтәр дип өметләнә бүген дә Татарстан халкы. Безгә билим алырга кирәк. Менә матур иттереп төрле телләрдә. Дөнья безнең балаларыбыз дөнья алдында конкурентоспособны булырга тиешләр. Бүген милләт аксакалы, аның беренче президенты Миңтимир Шәрип улы Шәймиевкә 85 яшь тулды. Без булдырабыз дип рухын күтәргән халыкның мәхәббәтен, ихтирамын, күңел җылысын тыеп озын-озак яшәргә, халыкка хезмәт итүнең матур үрнәге булып тарихта калырга язсай дип телибез без бүген аңа. Без эшли алмаган эшләр юк, дөресен әйткәндә, ныклап тотынсак. Барыгызга да мин теләр идем, исәнлек, саулык, үзегезне саклагыз. Мондый чорда да шушындый инде карарлар кабул ителә икән, без көчле халыкбыз. Хәзинә милли сәнгать галереясында Миңтимир Шәймиев «Мизгелләр, еллар, чор» дигән күргәзмә ачылды. Экспозиция юбилярның шәхси тормышы һәм башкарган эшләренә багышланган. Аерым алганда, Миңтимир Шәймиевнең Татарстан Республикасының беренче президенты, Татарстан дәүләт киңәшчесе вазифаларында башкарылган эшләре сурәтләнә.
Экспозицияның төп геройы үзе дә күргәзмә белән танышты. Минтимер Шәймиев күргәзмәдә тәкъдим ителгән уникаль фотосурәтләрне карап, үзенең хатирәләре белән уртаклашты. Хатыны Сәкинә Шәймиева белән ничек танышуы турында сөйләде. Аның әтисе Шаһишәрип Шәймиев колхоз рәисе булып эшләгән. Нәкъ менә ул беренче булып улының булачак хатынын күреп ала. Бу безнең тарихыбыз, бу чыннан да республикабызның әйтелгән соңгы еллардагы зур казанышы. Минтимер Шәриф турында күп әйберләр сөйләп була. Аның турында әгәр дә инде объективны сөйләү өчен мин әйтер идем, аның кебек мудрый булырга кирәк, аның кебек акыллы булырга кирәк. Чыннан да без Минтимер Шәриф өчен күп кенә эшләгән эшләрен, күп кенә кылган гамәлләрен аны әйтеп бетерә алмыйбыз. Бу әйтер идем, киләчәктә әле тарихта ниндидер форматларда яктырылыр. Менә мин инде рәхмәт әйтәсем килә менә шушы фотовыставканы оештырган кешеләргә. Бер сүзсез киләчәктә дә безгә менә бигрәк тә киләсе буынга бүгенге эшләгән эшләребезне, бүгенге кылган гамәлләребезне җиткезергә кирәк була. Инде бу безнең сезнең белән барыбызның да уртак эше. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов дөнья дәрәҗәсендәге фәнни үзәк утырышын уздырды. Республика президенты үзәк совет рәисе булып тора. Утырыш фәнни технологик үсеш буенча илдәге бердән-бер үзәк буларак Казан дәүләт университетында үтте. Хәзер Россиядә шуңа охшаш 10 үзәк исәпләнә, онлайн һәм офлайн форматларда төрле программаларны гамәлгә ашыру буенча фикер алыштылар. Медаль үз героен тапты. Казанның Бөек Ватан сугышы музей мемориалында фронтовик гаиләсенә бүләк тапшырдылар. Литвадагы Мариамполь шәһәрендә ясалган истәбарлар төркеме Иван Васильевич Дубровинның за военные заслуги медаленә юлыккан. Октябрь аеннан бирле волонтерлар сугышта катнашучының туганнарын эзләгән. Это орден Отечественной войны второй степени. Василий Дубровин әтисен исенә төшергәндә күз яшьләрен тыя алмый. Ул Совет фин һәм Бөек Ватан сугышларын үтеп, туган ягына өчен каһарман булып кайта. Әтисенең сугыш турындагы ядкарларын ачык хәтерли. Зима, страшный холод был. Попали в окружение, отступали. Салкын кыш аенда алар артка чигенә. Ике яклап фашистлар чылгап ала, чылганышта калалар. Төнлә фашистлар аларга һөҗүм итә, бомбалар ташыйлар. Барлык кораллары 200-дән артык машина шартлап яна, юкка чыга. Иван Дубровин югалып калмый. Өшегән бармаклары белән бер автомобильне идарә итеп, сугышчыларны засададан алып чыга. Сугышта ул шофер була. Мәскәүне дошманнардан саклауда катнаша. Кенигсбергка кадәр барып җитә. 46 елның мартында Казанга әйләнеп кайта. Өйләнеп, 6 бала тәрбияләп үстерә. Женился, рожали детей. Өйләнеп, балалар үстерәләр, күп эшләй, җимерелгән хуҗалыкны торгызырга кирәк була. Әтиемнең әйтүенчә, сугыштан соң 2 ел колхоз рәисе булып эшләй. Гомере механика, техника белән бәйле хезмәттә үтә. Фронтовикның гаиләсе үз героен хәтерли. Фотоларны ягадан карыйлар, тарихи өчен барлыкны барлыйлар. Хәзер аларның бабалары белән горурланырга тагын бер сәбәп бар. 2021 елның октябрендә Литвада истәбарлар отряды Иван Дубровинның за военные заслуги медален табып ала. Медальнең сугыш вакытында югалган булуы күренеп тора. Ул гимнастеркадан аерылган. Медаль номеры буенча волонтерлар аның иясен эзләп тапканнар. Барлык медальләргә дә номер сугылган була. Мәскәүдәге Вымпел отряды эзләүчеләре барлык мәгълүматларны да ачыклыйлар. Фанис Мөхәммәтов, Диана Малярова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Коронавирусның яңа омикрон штаммы таралу куркынычы булса да, Татарстан хөкүмәте дистанцион режимда эшкә күчүне хупламый. Бу хакта республика президентының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова хәбәр итте. Республикада әлеге өстәмә чаралар кертергә җыенмыйлар, министрлыклар һәм ведомстволар эшчәнлеген туктатырга яки дистанцион режимга күчергә ярамый. Сәламәтлек саклау министрлыгы ковидның яңа штаммы йогышына каршы чаралар күрергә әзер, системалы план әзерләнгән. Якындагы 3 ел дәвамында Татарстанда газ мотор ягулыгын куллануны бермә-бер арттыру күзәтелә. Чөнки ул бензинга караганда арзанрак һәм экологик яктан зыянсыз, тулырак. Киләсе репортажы. Бензинга экологик һәм экономияле альтернатива. Автомобиль йөртүчеләрнең күбесе классик 92 яки дизель ягулыгына караганда зәңгәр ягулыкка өстенлек бирә. Бәясе дә шактый түбән. Таксисты в основном все на газу. Просто машина нормально едет с газом, как бензин.
Татарстанда газ заправкасы инфраструктурасы активесе. Бу сыйландырылган табигый газга да кагыла. Республикада хәзер 37 газ заправкасы станциясы исәпләнә. Узган елның декабрендә Татарстанда тагын шундый 10 станция ачылды. Бу Россия масштабында уникаль факт. Эта работа будет продолжена. Уже сейчас мы находимся в переговорах. Бу эш дәвам итә. Без хәзер үк сөйләшүләр алып барабыз. Мондый инфраструктураны урнаштыру урыннарын килештерәбез. Быел тагын кин дигәндә цикландырылган табигый газ салуга көйләнгән 10 заправка ачарга ниятлибез. Татарстанда әлеге инфраструктура үсештә. Газны ягулык сыйфатында куллану әйләнә-тирә мохитка да уңай тәэсир итә. Зарарлы матдәләр чыгу күләме 10 тапкырга кими. Киләсе 5 елга республикада сыйфатландырылган табигый газ базарын үстерү буенча комплекслы программа эшләнде. Которая предполагает, что у нас также будут переоборудованы и транспортные средства. Якынча 5000 транспорт газ ягулыгына күчерелер дип көтелә. Станцияләр шелтәре киңәйтелә. 17 газ заправка станциясе шелтәрен ачарга уйлыйбыз. Шулай ук сыйфатландырылган табигый газ җитештерү заводларын да файдалануга тапшырабыз. Соңгы 10 елда инвесторлар республикада газ заправкасы станцияләрен үстерүгә 3 миллиард сумнан артык акча керткән. Быел алар тагын 4 станция ачарга планлаштыра. Шуларның икесе Алабуга районында һәм Ишаллада барлыкка килергә тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Александр Шмагин, Динар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары. Түбән Камадагы Арттек балалар лагерын капиталцикләндерүнең икенче этабы ахырына якынлашып килә. Ул республика балаларының ел әйләнәсендә ял итү кызыклы, файдалы эшләр белән шөгыльләнү урыны булыр дип көтелә. Лагерь кайчан тулы куәтенә эшли башлар? Хәбәрчебез ачыклады. Даже выход встречать рассвет, те же лодки. Гади йөзү кимәләрендә җилкән спорты секциясе дә бар. Урманда чатырлардан торган лагерь, тагын башка нәрсәләр була. Лагерь коллективының күп кенә хыяллары тиздән чынга аша. Капиталь ремонтның икенче этабы тәмамланып килә. Шуннан соң биредә ял итү тагын да кызыклырак булачак. Бар яктанда әзерлекле коллектив балалар ялын нәтиҗәле оештырырга тиеш. Шул чакта гына без яхшы нәтиҗәләргә ирешербез. Хәзерге лагерьда ел әйләнәсенә эшли алырлык, яңалыклар белән кызыксынучан коллектив туплауны максат итеп куйдык. Киләчәктә уен җиһазлары булган балалар мәйданчыгын, шуалыкны, шулай ук футбол һәм волейбол уеннары өчен спорт зонасын төзекләндерү планлаштырыла. Анда 450 урынга трибуналар урнаштырыла. После того, как будут проведены технические моменты, Кайбер техник моментларны хәл итеп, лаборатор тикшерүләр үткәрелеп, соңгы җиһазлар урнаштырылганнан соң эш мәйданы арта. Без лагерьга Түбән Камадан гына түгел, бөтен Татарстаннан кунакларны кабул итә алабыз. Реконструкциядан соң Кама артыгында бер сменада төрле яшьтәге 400 бала, ягъни хәзергегә караганда 3 тапкыр диярлек күбрәк укучы ял итә ала. Айзилә Батырханова, Денис Макаров, Максим Липин, Татарстан яңалыклары. Татарстан язучылар берлеге гомер чалымнары дип исемләнгән әдәби очрашулар циклын башлап җибәрде. Беренче очрашу герое Рыкаил Зайдулла кичәсеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Соңгы сулыш дип, кәгазьдәге изне изгәндә, шуның шигырьгә әверелә шагыйрь. Онытылу дигән үзендә. Күз матур гына бер җәйгә иртәдә килеп җитә шул ул. Җил таныды безне дигән шигыренә эпиграф итеп алган әлеге фәлсәфи фикер Рыкаил Зайдуллага 60 яшын тулуында бик төгәл сурәтли. Аның иҗатында күренә ул җыллар шагыйрь бигрәктә, аның саллы иҗатында, затлы иҗатында, прозасында булсын, шигъриятендә булсын, драматургиясендә булсын, публицистикасында булсын, аның бөтенсенә дә менә мин Рыкаил Зайдулла, бу минем әсәрем дигән тамга салып куелган аның иҗатында. Аның язганнарын башка авторлар белән бутарга һич мөмкин түгел. Язучылар берлегенең Тукай клубында узган очрашу рәсми кысаларга кертелми, агым уңаена барды. Кызыксынучылар сорауда бирде. Әдәбият белгече, тәнкыйтьче Рифат Свиригин иҗат юлының үсеше, шигырьләренең камилләшүе белән бәйле сорауына ачыклык кертте. Нинди үзгәрешләр сизәсез үзегезнең иҗатыгызда? Без сизәбез. Рыкаил Зайдулланың төпле киңәшләре аша хәзерге татар әдәбиятына үз үслүбе белән килеп кергән, мөхәррирлек эшен ышанып тапшырырлык яшьләрдә үсеп чыкты. Булар шундый язучылар, аякта сине әсәрләр белән тәэсир итәләр, йогынты ясыйлар, әсәрләре ошый, инде үзләре белән шәхсән танышкач, алар тагын да ачылып китәләр, тагын да теге салларак күренәләр, фикерләре белән җәлеп итәләр. Рыкаил абый да мине шулай башта иҗаты белән үзенә җәлеп итте һәм инде шәхес буларак, әлбәттә, остаз буларак. Чайкалып куйды өрәңге шигыремнең әсире.
Көзнең адашкан яшенен куеныма яшердем дип юкка гына язмагандыр шагыйрь. Татар йөрәгендә иярләнгән ат ята диләр. Иркаил Зайдулланың кайчак адашкан яшене яшнәп тә ала. Шын шагыйрь ул теге дулкынсыз су өсте кебек тыныч була алмый дип саныйм. Шәхес ул һәр вакытта да шәхес булып калырга тиеш. Ошаган вакытта ул кочакласа кабыргаларны шытыртатып кочакларга тиеш. Ачуы килгәндә суккан җиреннән аның ут чыгарга тиеш. Менә шагыйрьләр дә шундый булырга тиеш. Хади Такташлар, Тукайлар, Җәлилләр менә шундый булганнар. Иркаил дә яшьтән үк уйлаганын әйтә, ләкин ни эләкте шуны түгел, кирәклене әйтә торган егет иде. Ул бүгенге көндә дә, мин уйлыйм, һәрхәлдә дөрес юлда бара торган, безнең әдәбиятның бару юлын билгеләүче шагыйрь, әдип дип саныйм мин аны. Аңа уңышлар телим. Язучылар, шагыйрьләр, әдәбият сәнгать әһелләрен, туганнарын бергә җыйган очрашу барышында Иркаил Зайдулла күңел дәфтәреннән сайлап кына шигырьләрен укудан тыш тәрҗемәи хәле, тарихи истәлекләре белән дә уртаклашты. Бигрәк яшь чагында, максимализм көчле булган чагында, мин шундый шагыйрь дип, ләкин иркәнә ул кыйлып бетә. Мен калса, аның менә дидер көчле дәрт менә шул нидә йөрәге белән язган бөтен ут. Шул шигырьләрдә ут янып тора кебек менә мине шул җәлеп итә. Туганнарына һәм балаларына ул яратучан һәм мәхәббәтен күрсәтә торган кеше. Әйтәм бит инде кешелекле кеше ул менә. Шул яктан аның Аллага шөкер. Заманында 60 яшьлек үсмергә, 70 яшьлек егеткә өлкән абыйлар кирәк, нәсихәт һәм үгеткә дип сөйләйде сәхнә тутырып нәфис сүз остасы Әзәл Яһудин. Димәк, аныңча әле Татарстанның халык шагыйре, язучы, драматург Иркаил Зайдулла өлкән абыйлар янында үсмер генә. Мөршидә Җиһан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары. Бу көннәрдә башкалабызда атаклы галим, тарихчы, дин белгече Шиһабетдин Мәрҗани декадасы уза. Казанның Әл-Мәрҗани мәчетендә татар эшкуарлыгы традицияләре темасына түгәрәк өстәл узды. Тулырак Ләлә Зәйнуллин язмасында. Әл-Мәрҗани мәчете Екатерина II рөхсәте белән татар бистәсендә яшәүче бай сәүдәгәрләр һәм эшмәкәрләр соравы буенча төзелгән. Шул чордан башлап Шиһабетдин хәзрәт мәктәбен узып, күп кенә дин әһелләре, сәүдәгәрләр үз тормышларын җәмгыятькә һәм халыкка хезмәт итүгә багышлый. Мәрҗани укучылары беренчеләрдән булып предприятиелар, мәктәп-мәдрәсәләр ача, газета чыгара. Аның хәятын, аның тормышын, аның менә эшмәкәрләр белән ничек эшен алып барган, хөкүмәт вәкилләре белән ничек эшен алып барган, мондагы булган барча байлар белән ул бит килгәндә аны Ибраһим бай чакырып килгән бит инде үзенә. Шиһабетдин Мәрҗани безнең бит көрәшкән дә бит инде. Сабантуйлар бик көчле зат булган, бик туры сүзле. Бик көчле, кеше күзенә карап әйтә торган булган. Юмартлык, хәйрия традициялар, алар бөтен татар исламы традициялар. Алар борынгы вакытлардан бара. Борынгы Болгарда шул ук хәйрия эшчәнлеге алып бардылар. Казан ханлыгы да, Мәрҗани чорында да, бүгенге көндә дә шул ук процесслар бара. Һәрбер кеше хәзер барыбер сәдакәме, закәтме, ниндер башка ярдәм күрсәтергә тырыша. Айрат Гыймадетдиновның бу мәчеткә элек бабасы йөргән. Шуңа да бу иман йорты аның йөрәгенә аеруча якын. Көркәндә язылган бит сәдакалары ярдәмчеле, ярдәм иткәне шундый ира. Шун кеше кем рәхмәтле килгәнгә. Рәхмәтле сүзләрдә генә түгел, эшләр буенча бүтән кешегә ярдәм итүче буенча аларга тагда күбрәк килә. Бүгенге чарада катнашкан эшмәкәрләр мөселман өммәте тормышына зур өлеш керткән, кемдер авыру сырхауларга булышкан, мәчет мәдрәсә төзегән. Тик бу хакта алар сөйләргә яратмый. Эштән рухи
байлык әти бер качанда үзе безгә кишләп намазга бас, дин укы дигән нәрсә дигән дингә бас дигән нәрсә әйтмәде. Үзенең гамәле белән ул 5 вакыт намазда хадис бар, инде гыйлем алу бишектән алып ләхеткә кадәр. Изге гамәлләр кылу, хәйриячелек элек-электән халкыбызның канына, күңеленә сиңгән. Шушы изге гамәл тутыкмыйча киләчәк буыннарда да дәвам итсен иде. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.